Сот астыннан кашкан өчен җинаят эше. Олег Клишевниковка хөкем чыгарылды. Каракны эзлиләр. Билгесез кеше ашыгыч рәвештә акча бирү үзәгеннән 28 мең урлаган. Күп кырлы шәхес. Назар ага Нәҗми, минем китапка, беренче китапка кунаклы юлчы дигән мәшһүр китапка үзенең 200-ен әйтеп бирде. Габдулла Тукай исемендәге Үзәк китапханәдә Нурулла Габдуллинның иҗат кичәсе узды. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Асадуллин, хәерле кич. Суд залыннан качкан Олег Клишевниковка 10 ел тимер рәшәткә хөкем чыгарыла. Исегезгә төшерәм, агымдагы елның сентябрендә 19 яшьлек Кама Аланлыга карата суд утырышы уза. Ул кеше үтерүдә гаепләнә. Хөкем карары чыгарылганнан соң ир егет суд залыннан кача. Икенче көнне аны Пробудиловка авылында кулга алалар. Бүген ул барлык кылган гамәлләрен танып, үз гаебен аңлавын белдерде. Ир егеткә 10 ел тимер рәшәткә хөкем чыгарылды. Тын аллея тукталышында урнашкан ашыгыч рәвештә акча бирү үзәген басалар. Кара мәкерле кибеткә кирип, кассадан 28 мең сум урлап кача. Үстендә кара кием була. Экрандагы кеше турында билгеле бер мәгълүмат белүчеләргә полиция хезмәткәрләренә шалтырату сорала. Анонимлык гарантияләнә. Яңа елдан яңа бәяләр. 1 гыйнвардан балалар бакчаларына түләүләр арта. Татарстан министрлар кабинетында мәктәпкәше дәүләт учреждениеләрендә ата-аналар балаларын йөрткән өчен уртача түләү бәясе расланды. Карар республика премьер-министры тарафыннан имзаланган һәм республиканың хукукый документлары рәсми порталында басылып чыккан. Күләме 79 сумнан алып 358 сумга кадәр. Әйтергә кирәк, барлык компенсацияләр саклана. Татфонд банк клиентларының яртысыннан артыгы Сбербанктан акчаларын алганнар. Сонларга килгәндә, Түбән Камада 18 меңнән артык кеше әлеге финанс учреждениесенә ышанып, хисапларын ачканнар. 3 көндә 1 миллиардтан акча кайтарылган. Беренче көннәрдә Сбербанк офисларында кеше аеруча күп була. Түләүләр белән кыендыклар юк, ә менә әлеге банктан кредит алучыларга бурычны кайтармыйча түләү башкарылмый. Коммуналь хезмәтләренә интернет аша түләп, бердән хисап үзәгенә барып, җитмәгән акчаларны кайтару буенча да банкка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Хәзер 500 000 сумга якын акча һавада асылынып тора. Гариза язганнан соң акча кайтарылырга тиеш. Шагыйр, журналист, тәрҗемәче, шахматчы. Шушы көннәрдә Габдулла Тукай исемендәге Үзәк китапханәгә Нурулла Габдуллинның иҗат кичәсе узды. Чарада безнең төшерү төркеме дә катнашты. Түбән Камалылар өчен кабатланмас мөмкинлек. Бүген алар радио телевидениедә яңгырамаган, киң җәмәгатьчелеккә чыкмаган өр яңа җырлар белән таныш алдылар. Авторы Нурулла Габдуллин, композиторы Яхья Фәсхиев. Сүз уңайыннан икесе дә Теләче районыннан, авылдашларны сәнгатькә мәхәббәт таныштыра. Нурулла абыйны мин бөтенләй белми идем, ишеткән дә юк иде. Мин бер нәүмездәр спектакльдә мине чакырдылар тагын. Хәзрәт ролен башкарырга аннан Казаннан комиссия бар иде. Алар әйбәт уйнадың дип миңа грамота бирделәр һәм нигә китаптар бүләк иттеләр. Шул китап Нурулла абыйны кылып чыкты. Аның ахыргы битендә Теләче дигән шигыре бар иде. Ул мәйтәм, бу бит безнең районларда андый шигыр юк. Нигә? Мин мәйтәм, язганым булмаса да тотырыйм әле дип, миңа бар матур гына җыр яздым. Хәзер алар иҗатташ дуслар. Нурулла Габдуллинны юбилей белән котларга Яхья Фәсхиев махсус Яршалдан килә. Гомумән, Түбән Камалның 3 шигыр китабы дөнья күргән. Назар ага Нәҗми, минем китапка, беренче китапка, кунаклы юлчы дигән мәшһүр китапка үзенең 200-ен әйтеп бирде, кереш сүзен. Мен аның кереш сүзе бар мында. Шулай итеп, Әлгамбәт Набаев белән очрашуга туры килде. Нефтекама шәһәрендә. Шигырьләр язу белән беррәттән Нурулла Габдуллин тәрҗемә эше белән дә шөгыльләнә. Ул Хөсәен Балатуковның 1914 елда язылган пьесасын татар һәм рус телләренә тәрҗемә итә. Кырым татар сүзлеге тауып, кырым татар рус сүзлеге, кырым татар украин сүзлеге менә шундый сүзлекләр тауып, инде мин аны тәрҗемә итеп, башта өйрәнеп,
Ondan sonra tercüme ete başladı. Hem indi tercüme etkende şulunun soklara atırıştım. Тәржиме итүгә ел ярым китә. Гомумән, Нурулла Габдуллинны күп кырлы шәхес дисәк, бер дә ялгышмабыз. Ул журналист, фотограф, шахматчы. Түбән Камауны юбилей белән котларга нәни спортчылар да килә. Кичә барышында Нурулла Габдуллинга бары җылы сүзләр, матур теләкләр яңгырады. Гөлия Нигматуллина, Ренат Мустафин, Интер яңалыклары. Хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Россия банкы Россиянең күренекле шәхесләре сериясендә татар шагыйре Габдулла Тукайның тууына 130 еллыгы уңаеннан 2 сум номиналында истәлекле көмеш тәңкәләр чыгара башлаган. Тәңкәдә Габдулла Тукайның портреты, шагыйрьнең авыл күренешләре, кышлар һәм китаплар рәсемнәре ясалган. Тәңкәнең тиражы 3000 дәнә. Бу хакта Россия банкы матбугат хезмәте хәбәр иткән. Генерал Расим Акчурин Татарстан алдындагы казанышлар өчен орден белән бүләкләнә. Шушы көннәрдә үзенең 85 яшьлеген билгеләп үткән генерал-полковник исеме Мәскәүдә һәм Татарстанда яхшы таныш. Ул узак еллар Мәскәүнең татар милли мәдәни мөхтәриятен җитәкләгән кеше, хәзер яшь буынга патриотик тәрбия бирү эшендә актив катнаша. Россия мөселманнары Диния нәзарәте рәисе беренче урынбасары Рушат хәзрәт Абясов та мөфтиләр шурасы исеменнән казанышлар өчен орден нан тапшырган. Казанда Кол Шариф мәчетендәге татар шамаилләре галереясендә гарәп графикасы яңа формаларны эзләү күргәзмәсе ачылган. Биредә Гөлназ Исмәгыйлева, Айрат Хисмәтуллин һәм башка рәсемнәр эшләре урнаштырылган. Аларның иҗаты беренче чиратта классик каллиграфия кысаларыннан чыгып, хәзерге заман дөнья ритмнарын чагылдыру. Күргәзмәне оештыручылар Казан Кремле музей тыюлыгы һәм Татар сәнгате һәм мәдәнияте җәмгыяте. Бүгенге менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. Татарстан синоптиклары фаразлавынча, иртәгә 29 декабрьдә Түбән Камада болытлы көн, кар, көндез 6 төнлә 3 градуска кадәр салкын булачак. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 92%. Җил көн батыштан секундына 4 метр тизлеккә кадәр.